Иң олабыйдан, Илдус абыйдан мен 8 яшка кичкене, Илгиз абыйдан 7 яшка кичкене. Алар белән безнең яш айырмасы, моннан аларга 15-16 булганда, миңа 7-8 генә булган. Айырма теге бар дип әйтүем инде. Но алайда мине теге уртанча, ну барсы белән дә алып чыгып китәләр инде. Илдус абый да, Илгиз абый да икесе дә теге уйнарга була. Но күбрәк Илгиз абый тәдри инде йомшаграк холыклы иде ул. Чөнки безнең туган көннәрдә икебезнеке бер көн, аның да 4-нче ел, минем дә 4-нче ел. Менә Аллаһ Тәгалә. Ул 81-нче елда, мен 88-нче елда. Без иҗатта да менә безнең бергә, biz Илгиз абый белән безнең уйлар, фикерләр дә туры килә. Бергә эшләү дә biz bir-birimizni балачактан ук менә игезәкләр шикелле. Июнь айы ул булай да игезәкләр йолдызлыгы бит инде. Менә безнең туган көннәрдә бер көнне бу бит инде монда ничек туры китерергә кирәк, туры килер дип Аллаһ Тәгаләдән бит барсы да. И безнең менә бу яшәү униедә, яшәү формуласы да үзе безнең уйлар, хыяллар, теләкләр bir-birimizni ул мине поддержать итеп, балачактан канатландырып Казанга китерүләр иттеләр. Менә ул бәйләнгән. Менә моны не объяснимо, но факт диләр. Менә шушы әйбер. Гел кайтадыр, менә Кыш бабай сиңа бүләк биреп китте дип. Каясың ул, кая дип эзләдем. Элгермәдең, менә чыгып китте, аны эзләр дип. Мәйтәм, тагын элгермәдем. Елда шулай дип әйтәләр. Бер үзебезнең укытучы, безнең троюродный дядя Хамит абыйның Кыш бабай булып киенгәнен күрдем дә, мәйтәм, нишләп бу Кыш бабай булып киенә икән? Аннар biz чыгыш ясадык мәктәптә, бу чыгып безгә бүләкләр таратты. Һәммәгез балалар, мен килдем дип. Мәйтәм, моның бу туфли Хамит абыйныкы. Ишалбары да мәйтәм, мен не верю сиңа. Станиславский шикелле. Син мине ышандырмыйсың. Миңа эш өчен, яшәр өчен энергияны бирә Казан. Юкка гына Габдулла Тукай язмагандыр. Казан, дәртле Казан, нурлы Казан, моңлы Казан дип. Ошоннан да күрә белсәң, барсы да бар монда. Аның халкы да, аның энергетикасы көчле Казанның. Авылның үз рәхәте, авыл ул менә кайтып белән шушы хатирәләргә кереп чыкмасын. Шунысы белән рәхәт. Мин авылда бер атна 10 көн торганнан соң мине уже менә 17 яшьтә мин чыгып киттем авылдан. Хәзер менә миңа 33 яшь. Мин инде аның яртысын күбесе үземне аңлый башлаган чордан башлап күбрәк чорны мин Казанда яшәгән. Миңа Казанда шулай туган шәһәр шикелле, ул миңа кадерле, ул миңа якын. Шәһәр булганлыктан түгел, теге авылда чыгып киткәндә ләкин булгандан түгел. Миңа аның укыган менә урамнары, бөтен йөргән җирләре һәрберсе менә шушы үзенә тарткан җәлеп иткән. Мин хәтта үземнең 3-нче, 5-нче класста укыганда беләдерим, сизәдерим үземне Казанга китәчәгемне. Хәтта гәрчә Казанны күргәнем дә булмаса, төшемдә дә күргәнем булмаса да, менә Казан дигән индидер, менә кыйбла Аллаһ Тәгалә салган. Бу дөньяга туган кеше әтиле, әниле булып яшәп, менә мин үземнән әйтәм инде, хәзерге вакытта гаиләң булу, балаң булу, йортың булу, сине каршы алыр кешеләрең булу, динең ислам дине булу, яраткан үзеңнең тамашачың булу, үзеңнең төркемең булдыру, шундый матур республикада яшәү. Менә йөрәккә, күңелгә, тәнгә ятышлы татар булу, милләтле булу. Әйбәт туганнар булу. Булар барсы да менә булар минем өчен зур бәхет.